Сәламләр юлым һәр кайсыгызга. Минем яраткан Туган теле телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары. Туган теле телеканалының туган көне гөрләп дәвам итә һәм инде вәгъдә иткәнчә мин сезгә бу тамашада икенче бүлекне тапшырам дусларым. Әйдәгез якынрак килегез. Кәйфләрегез күтәренке булсын. Хәерле матур ял сәгатьләре теләп калам сезгә. Бик тә нык яратам туган телне. Бик яратам. Туган телнең туган көн тантанасы гөрләп дәвам итә. Шулай ук безнең бик тырыш, бик матур моңлы, парлы җырлы дуэт Зиянгировлар гаиләсе безнең шулай тамашага бизәк булып, шундый чыгышларын бүләк иттеләр, тамашачылар җылы кабул итте. Үзегез дә канәгать шулай бит исәрегездән. Рәхмәт ясын Роза. Уфага һәр вакыт теләп киләбез. Ни өчен дигәндә, Уфа тамашачысы ул һәр вакыт киң күңел белән каршы ала. Нинди генә җырчы килсә дә, миңа калса, барбы Уфа тамашачысының күңеле ачык. Зур рәхмәтләребез. Һәм әз генә дулкынланды булды, чөнки без бүген беренче дебют җырыбызны нәкъ менә Уфа сәхнәсендә яңгыраттык. Әкрен җыр ничек кабул итерләр, ничек барыр икән темасы дип әз генә борчылган идек. Бик яхшы күңелләрдә урын ала торган җыр булыр дип өметләнәбез. Мин дә шулай дип хайран калып тыңлап тордым. Бик матур башкарылыш, бик матур җыр. Әфәрин генә дип әйтәсе килә. Менә беләсезме, сезнең бүгенге гаиләдә без күзәтеп торабыз. Сез бик тырышларсыз, әйме? Сез бик максатчан гаилә. Менә бүгенге көндә сезнең гаиләгә нәрсә җитми? Бармы шундый әйберләр тормышта? Нәрсә өчен өстендә эшлисез бүген камилләшер өчен? Сер итеп кенә әйтәм, безнең гаиләгә акча җитми. Сер түгел инде. Ой, килгән нәрсә җитми икән. Мысы Эмирнең җавабы булды. Нәрсә иң мөһиме, минем теге нәрсә җитми дип әйтергә куркам да мин дөресен әйткәндә. Чөнки уңга карасак 3 балабыз бар, солга карасак әти-әниләребез исән сау, гаиләләребез төзек. Шуннан да зур бәхетнең булуы мөмкин түгел. Зарлансаң, Худайдан куркырга кирәк дип әйтәбез инде. Ләкин икенче яктан карасак, камиллекнең шиге юк, Роза. Һәр вакыт, әгәр дә үсештә буласың килсә, үзеңнән алда барганрак кешеме улай бит, ниндидер зур дәрәҗәгә ирешкән кешеме, шуннан карап үрнәк алып, әкренеп алга атлыйсың инде. Иҗат ягына килгәндә, иҗат ул бер кайчан да камил була алмый. Һәр вакыт хәрәкәттә булсаң гына, изләнсәң генә, син кызыклы буласың, артист буларак та, кеше буларак та. Шуңа күрә без бүгенге көндә дә изләнүдә. Һәм үзебезнең әле зур яңалыгыбыз бар икән. Шулай ук теле тапшыру алып баручылар буларак үзебезне бүгенге көндә сынайбыз Татарстанда. Шулай ук яхшы кабул итәләр. Бу безнең өчен дә шундый зур плюс. Ешаңа әйттем бит инде, бик тырышлар, бик үз өстендә эшләргә омтылучы безнең шулай ук бик яраткан кунакларыбыз Зиянгировлар. Рәхмәт сезгә, туган тел, туган көнең белән. Ура! Туган тел без сине яратабыз. Мин яратам туган телне. Туган тел телеканалының туган көн тамашасын безнең һәр елдагы алыштыргы салып барышлар. Айгөл Габдуллина, Искәндәр Хайрун алып бара. Ничек кайфләр, ничек сезгә бүгенге энергетика? Белмим, бүген ничектер айрыша шәп кебек. Мин килдем дә сәхнәгә, мендем дә Искәндәрнең репетиция вакытында кайфын күрдем дә, аның кайфы шундый шәп, яхшы иде. Шулай миңа да рәхәт булып китте, шулай минем дә күңел күтәренке булып китте. Шуннан соң әле менә залдан язалар, безнең критикларыбыз дип әйтик. Шундый шәп, энергия әйбәт, алып баручылар бик яхшы дип яздылар. Әле шулай. Әйтергә кирәк, Искәндәрне мин дә репетиция вакытында күрдем дә, былай айттырып, кабатлаган. Миңа да дәрт кереп китте Искәндәр. Сезнең кайф бүген айрыша шәп бугай. Әйе, кайф шәп, Аллага шөкер, минем андый яхшы кайф сирәк була. Ләкин Уфада миңа һәр вакыт рәхәт. Мин чыннан да чын күңелдән Уфаны яратам. Уфага Аллага шөкер төрле чаралар белән килергә насип була. Инде әлбәттә театр белән күп кенә йөрибез. Монда безнең театр артистлары да дусларыбыз, безнең Нур театры артистлары, Мәҗит Гафури театры артистлары, яшьләр тамашачылар театрларының артистлары, якын дусларыбыз һәм минем инде үземә дуслар дип саныйм менә шушы сарайның тамашачылары. Бу айрыша, бу ниндер уникальный әйбер. Уфа тамашачысы
bütün жерде яхшы, ләкин менә бу залда айруча ни сәбәптер, нәрсә белән бәйле ул, ләкин монда тамашачы айруча җылы, айруча шат күңелле була һәм син дә менә шунга кушылып, ничектер рухланып, күтәрелеп китәсең. Анан соң без Искәндәр белән беренче генә тапкыр эшләмибез, инде без бер-беребезгә күнеккән, күз карашыннан аңлыйбыз, шуңа күрә бик җайлы, уңайлы Искәндәргә рәхмәт әйткән булыйм. Искәндәр, сез дә рәхмәт әйтәсез инде Айгөлгә. Айгөлне üzülеп сәвам, аңа бүгенге көндә ул зур вакыйгалар кичерде, яңа әни булды. Мин аны бик каты котлыйм. Тазалыкта, шатлыкта бәхетле бала үссен ие. Амин, амин. Без сотабыз Искәндәр өчен концерт дәвам итә. Киләсе җырчыларны игълан итәргә кирәк, дуслар. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Бездә кызык, бездә һәрвакыт көтелмәгән кадрлар, сәхнә арты серләре, әңгәмәләр барсы да сезнең өчен. Biz туган телнең туган көненә килдек. Шундый рәхәт, шундый үзебезнең туганнарга кунакка килгән кебек. Biz яратабыз туган телнең каналын. Иртән торгач кабызып куябыз. Тыңлыйбыз, эшкә китәбез. Эштән кайткач тагын кабызып куябыз. Туган телне тыңламаган кеше юктыр. Шундый үзебезнең мусульманча, үзебезнең татарча, шундый шын күңелдән җырлана торган җырлары, әле концерты бара. Бомбически, вообще. Туган тел, туган көнең белән, мәңге яшә. 14 яшың белән. Назларыңа күмелә җаннарым, елмаеп бар миңа карасаң. Паматлап әйтәм сиңа, яратам, яратам, яратам. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда шулай безнең Туган тел телеканалының сәләт тапшыруының алып баручысы, композитор Лилия Вахитова. Бәйрәм белән сезне, Лилия ханым. Рәхмәт, сезне шулай бәйрәмле. Лилия ханым, менә бүгенгесе көндә сезнең нинди темага багышланган сүзләргә көй иҗат итәсегез килә? Бармы менә шундый күңелдәге теләк? Белмим, олай аерып кына әйтә алмыйм. Любой темага язалам. Нинди сорыйлар барсында. Күпме вакыт кирәк сезгә? Менә мәсәлән сезгә шалтыраттылар да, әйме, теманы, менә шушы җырның сүзләрен бирделәр, көй иҗат итегез дип әйттеләр. Менә сезгә шушы җырны җиренә җиткерү өчен ничә күпме вакыт кирәк? Ой, шигырь әйбәт булса, мин аны 5 минутта язам. 5 минутта да көй туырга мөмкин дә? Мөмкин. Бер кичтә җырда язалам. Бүгенгесе көндә Лилия Вахитованың тормыш девизы. Без песни нет жизни. Җырсыз яшәү мөмкин түгел. Юлия Сфучик әйткән. Һәм сез дә шушыңа таянып яшисез инде. Яры Лилия апа, туган телебезгә, үзебезнең яраткан каналга сездән 3 теләк. Яшәсен Туган тел каналы, яшәсен сәләт фестивале һәм Тургай конкурсы. Исән сау булыйк барчабызга да. Хөрмәтле дусларым, сезнең каршыгызда безнең Туган тел телеканалының алыштыргысыз җитәкчесе, генераль директоры Вахитов Азат Галинур улы. Хәерле кичләр, котлыймын сезне чын күңелдән, Азат Галинур улы. Рәхмәт. Сезнең дә кайфлар бүген күтәренкедер инде, шулай бит. Сезне дә котлыйм, сезнең дә бәйрәм. Алдагы вакытта безгә тагын да яңа үрләргә узырга кирәк. Әлеге вакытта менә теге атнада гына бер договор подписать иттек. Хәзер безне 260 миллион кеше каралай, 36 илдә. Бүтән ярты шар җир шары. Әйе, дусларым, әйтергә кирәк, ассызыклап, хәзер инде Туган тел телеканалын чит илләрдә дә карыйлар, һәм менә күптән түгел генә безнең инде җитәкчебез, шулай ук кайсы илгә икән әйтәбезме, Азат Галинур улы? Әйтәбез, Ближний Восток, арабские страны,
Греция, Италия, Болгария, Югославия, Средняя Азия вся, Киргизия, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Афганистан, Пакистан. Менә бит дуслар, искиткеч сыгылангыч субханалла дип әйтәсем килә. Әйе, күптән түгел әле безнең җитәкчебез шулай барып яңа илләр белән килешүләр төзеп кайтты һәм инде безнең география киңлекләребез Туган тел телеканалының киңәя. Аллага шөкер, әйбит. Рәхмәт, менә шундый җитәкчеләр булганда дусларым, каналыбыз үсә. Без инде һәрвакыт сезнең өчен яратып, зур теләк белән эшлибез Туган тел телеканалының тамашачылары. Бәйрәм белән сезне тагын бер тапкыр. Сегодня я ощутила те эмоции, как будто на море слетала. Да, действительно, потрясающий концерт. Желаю Туган Тельге дальнейших проектов, крутых артистов, конечно же, вдохновения. Сегодня вот я теперь точно знаю, на какой волне ходит Роза, да, такая энергетика мощная. Поэтому от души поздравляю вас и очень рада встрече, Роза. Ой, спасибо! Туган телне бик яратам. Мин дә бик яратам туган телне. Көндә туган телнең туган көнен үткәрергә риза булыр идем. Кышып киркәлә, кышагымнан җибәрмә, мин кайнар кышагымда, телемеңә янырга. Кышып киркәлә, кышагымнан җибәрмә, мин кайнар Зарина Асылкаева шулай безнең Туган тел телеканалының туган көн концертында чыгышын яңа гына әле тамамлады. Зарина, ничек хәлләр, кәефләр, ошадымы үзегезгә үзегезнең чыгыш? Исәмез әйе ошады. Бик яхшы энергетика залда булды. Миңа бик ошады. Шәхсән үземне дә бик кызыксындыра. Зарина, ә менә сезнең иҗаттан башка тагын берәр шөгылегез бармы, эшегез бармы? Әйе бар. Мин телим чәчәкләр кибете ашырга. Һәм мин флорист буенча укыдым. Димәк, әле киләчәктә безнең Татарстанда Зарина Асылкаеваның үзенең шәхсән кибете ачылырга мөмкинчелек тә бар икән. Әйме шундай теләкләр. Ох, ярый, без бик шатбыз. Иҗат итүегезне дәвам итегез. Һәм инде Туган телгә Заринадан иң изге теләкләр. Туган тел, туган көнегез белән. Хөрмәтле тамашачылар, монда залда да шундый үзенчәлек энергетика. Тамашачылар инде тын калып башта алып барышлар тыңлап торалар. Кем чыгыр микән хәзер? Аннан инде исемен ишетү белән, дәррәү алкышлар белән һәрбер җырчыны каршы алалар. Менә шундый матур итеп бәйрәм итәбез. Туган телнең туган көне. Туган тел мин сине яратам. Мин яратам туган телне. Сыклангыч, безнең татар башкорт эстрада дөньясының кабатланмас сандугачы Зәйнәп апа Фәрхетдинова. Рәхмәт сезгә шуннан башлыйм әле Туган тел телеканалының туган көнен котларга дип шулай ашкынып килеп җиткән. Хәерле кичләр. Ничек хәлләрегез, Зәйнәп апа? Әйбәт, Аллага шөкер, хәерле кичләр, хәерле көннәр, хәерле сәгатьләр барыбызга да. Инде әлбәттә туган телне яратабыз. Туган тел ныклабрак алып карасаң, барыбызның күңелендә туган телне яратырга кирәк, туган телне өйрәнергә кирәк, туган телне белергә кирәк. Шуны гына әйтәсем килә. Һәм туган телне карарга кирәк, шулай белергә кирәк. Һәм туган телне карарга кирәк. Әйе. Сезгә без карап торабыз, күзәтәбез, Зәйнәп апа, сыклануларыбызның игешеге юк. Һәрвакыт үзгәреп торасыз. Әле азакы менә бу бер айда бик күп сезгә миңа калса шундый сораулар да яугандыр. Нишләп Зәйнәп үзгәрдең, нәрсә эшләттегез, ничек булай үзгәрдегез дип. Серләрне ачабызмы, Зәйнәп апа?
сер инде хатын-кызның әллә ни серен ачасы юк. Хатын-кыз ул һәр вакыт изләнә, һәр вакыт нәрсә булса да үзгәртергә тырыша, шулай тырышып яши һәрбер хатын-кыз күңеле. Просто миндә хатын-кыз күңеле. Һәм бик дөрес, чөнки сез менә экспериментлардан гомумән курыкмыйсыз, әйме Зәйнәп апа? Юк, мин иҗади кеше булып яралган инде. Иҗат кеше. Шуңа күрә мин һәрбер әйбергә, һәрбер экспериментка инде әлбәттә аны яңалык һәм ни дип шулай булырга тиеш дип кабул итәм. Һәм минем караучыларым, минем тыңлаучыларым да миндәге булган үзгәрешләрне шулай кабул итсәләр, мин бик тә шат булырым. Һаман сүкмәсәгез дә ярый инде. Гомумән менә сезгә тәнкыйть язучылар, әйме сезне кабул итмәүчеләр, менә шуларга сез шуларны сез ничектер уйланып, борчылып яшисезме аларга карата? Әллә сезгә барыберме? Юк, кеше фикерен җиткерергә тиеш. Кеше фикерен җиткереп шулай без бит аралашабыз. Ни өчен инде мин аларны теге сүкмим дә кабул итмәскә тиеш. Кабул итәм, әлбәттә. Бәлкем ул миңа шулай дип язып, ул үзен тикшерә торгандыр, бер инде шундый ягы бардыр аның. Мин дөресен генә әйткәндә, нәрсә генә ясалар да, барыбер һәрбер кешенең күңеле үзе һәм үзенчә яши, үзенчә теге матурлый, үз дөньясын һәм әйләнә тирәсен. Үзенчә матурлый. Шуңа күрә инде рәхмәт языгыз, рәхмәт әйтегез. Әлбәттә, бәлкем күрми калган, ишетми калган вакытлар бар, әлбәттә. Ниндидер ягымны бәлкем чынлап та үзгәртергә кирәктер. Бу бит, моның бит бернинди гаебе дә юк. Кеше гомер буе яши, гомер буе нәрсәгә булса да өйрәнергә тиеш. Иң мөһиме шул инде. Зәйнәп апа, сезгә менә бүгенгесе көнне үзегез турында китап язырга мөмкинчелек бирсәләр, сез ул китапка нинди исем бирер идегез? Бу китапка мин инде бу бит син дияр идем. Бу бит син. Чөнки кеше күпме генә яшәсә дә тышкы фасады, тышкы кыяфәт үзгәрә, ә күңеле аның минем уйлавымча барыбер үзгәрми. Менә балачакта ничек Ходай Тәгалә безне яраткан, тормышның әлбәттә төрле пластлары, төрле юнәлешләре, төрле юллары, анда инде кеше ничектер үзенә кабул итә, кабул итмиме, барыбер тормышның аның үзенең тәрбияви, нинди үзгәртүчән яклары бар. Үзгәргә тырышчылар бар. Шуңа күрә кеше үзенең күңеленә тугры булып калырга тиеш. Менә шуңа күрә ул инде начарлык эшләмәсен, яхшы булсын, барыбер теге менә шушындый яхшы күңел белән булганда, әлбәттә инде ул үзенең күңеленә бигрәк тә тугры булырга тиеш. Шулай дип әйтәм, күңел менә шулай дип бу бит син дирим. Әлбәттә без үзгәрәбез. Кайвак танымаслык булып үзгәрәбез. Шулай да менә мин үземә дә әйләнеп карап әйтәм, бу бит син дип. Менә шулай дип җавап. Мин шулай дип атар идем китабымны. Бармы бүгенгесе көндә Зәйнәп апа, сезнең ниндидер сәләтегезне әле белмәгән, ничек дип әйтәсем килә, сезнең шундый әле ачылмаган бер сәләтегез, сез аны үзегез башкарасызмы, мәсәлән, идәйме ул эшне? Талантмы, хоббимы, әйбәт, яраткан эшегезме? Тамашачылар әле аның турында белми дә. Бармы андый яклар сездә? Нәрсә белән сез гомумән менә буш вакытларда шөгыльләнәсез? Сезнең әле халыкка танылмаган сәләтегез. Утырып шөгыльләнгәнем юк. Мин ясап та карыйм, мин язып та карыйм, мин тегеп та караганым бар, минем шигеп та караганым бар дигәндәй. Шуңа күрә бу инде нәрсә әйтәсе килә. Ул кешенең талантларны үзенең өстендә эшләргә тиеш, бар ачырга тырышырга тиеш. Әйе, безнең күп күрми калган бу көндәлек мәшәкать белән дигәндәй, без инде барсында шулай ничектер онытып та җибәрәбез кебек. Әмма мин шуны әйтер идем, хатын-кызлар бигрәк тә инде барыбер иң зур таланты балаларына булган, гаиләсенә булган шушы талантын ачсалар һәм инде менә шул яктан бигрәк тә татар хатын-кызлары, татар хатыннары, минемчә, ул иң зур эше аның гаиләсен матурлап үзенең яраткан кешесе белән менә шушы аның өчен саклау, ул безнең татар хатын-кызларының Башкортстан шулай ук башкорт хатын-кызларының канындадыр ул. Менә ул тыш бик күп нечкәлекләре, бик күп тормышның шундый моментлары бу инде үзеңдә булган нәрсәдер булса, талантыңны ачырга тырышырга кирәк. Туктамаска, кулыңны төшермәскә кирәк, эзләнергә кирәк дип уйлыйм мин. Зәйнәп апа, бар яклапта безнең өчен үрнәк. Рәхмәт аңа, Зәйнәп апа. Һәрвакыт тышкы кыяфәтләрегез шундый замана белән үзгәрә барса да, әйме, менә сезнең ичке дөньягыз шул хәтле һәрвакытта да ихлас,
киң, матур һәм яқты. Рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз. Рәхмәт туган тел бәйрәмең белән. Туган телне яратабыз. Елда йөрибез аларның туган көннәренә, концертында елда булабыз. Бик ныгышый. Каналга нәсер, инде теләктәр җиткерәсегез килә бу каналга. Уңышлар, һәр вакыт шундый җырчылар безне дәртләндереп, матур җырлары белән безне шатландырып, алдагы көннәрдә дә шулай бер туган көл только что процветал. Без тамашачылар аларның концертларына һәр ел йөрергә насыйп итәбез. Туган тел каналын бүгенге зур бәйрәм белән котлыйм. Һәм инде алдагы көннәрдә туган тел һәр вакытта да шулай балкып торсын. Зур уңышлар туган тел каналына. Тамашачылар күп булсын, җырчылар күп булсын. Барлык иң изге теләкләр бүген туган телгә. Һәм инде мин туган тел каналына бик тә рәхмәтлемен. Туган тел телеканалы туган көн концертында чыгышын бүләк итә дуслар. Һәр вакыттагы шаһит барлык хатын-кызлар телефоннарын кагызлар төшерәләр. Матур үзләренә күтәренке кәеф туплыйлар. Чөнки Әнвәр Нургалиев сәхнәдә. Туган тел телеканалының 14 яшьлек бәйрәме әле безнең тантана итә. Һәм инде Әнвәр абый, сез дә 14нче тапкыр чыгыш ясыйсыз дисәм, ягыш булмасмы? Юк, точно әйтәчәксең. Һәр даим инде безнең һәрбер бәйрәмебездә Әнвәр абый безнең чыгышларыбыз залны күтәрә. Бүген дә шундый мощный булды, Әнвәр абый. Аллага шөкер, тамашачылар. Куларска! Туган тел телеканалына менә бүгенгесе көннән, бүгенге күзлектән чыгып сез нинди теләкләр җиткерер идегез? Туган телгә теләкләрме? Теләкләрем иң изге. Алла бирсә, яңадан-яңа ниләрне, яңадан-яңа тамашачы булсын. Яңа регионнарга чыгырга, шудай зуррак дәрәҗәгә менергә. Вот. Количество, качество булсын. Булай да, әйбәт, Аллага шөкер, бу Туган тел телеканалы мине беренче мәртәбә Башкортстанда зәңгәр экраннарга чыгарды. Вот, мин шуңа күрә рәхмәтлемен. Шуңа күрә тырышам. Һәрбер чыгышымда Туган тел концертында мин матуррак чыгышырга тырышам. Матуррак костюмнарымны киям. Әлегесе көннәрдә социаль челтәрләрдән күзәтеп киләбез. Бик матур шундый тормышыгызда сезнең адымнар дисәм дә, ачылышлар дисәм дөресрәк булыр, әйме? Әле Адгам абый Атнабаев туганнары белән сез таныштыгыз. Кыскача гына менә мин Туган теленең тамашачыларына җиткерәсем килә. Без Алла гына түгел, вообще минем бит хәзер группада хәзер Айрат Ильясов, минем директорым ул хәзер. Ул инде яңа ниләргә чыгара, яңа программалар, яңалыклар кертә. Шуңа күрә без бардык, Хания апаның авылында булдык. Шуннан соң булдык Хамдүнә апаның авылында, Әнгам абыйның авылында булдык, музейларында Магдан абый белән сөйләштек, кеше белән. Әле күп проектлар, вообще җәй көне без Алла бирсә, булай китерәбез бөтен дөньяны. Чөнки нигә без анда юнәлешне алдык? Минем күптәннән хыялым бар, минем хыялым бар телевидениедә анда передача алып барырга. Ул килеп чыкмады, өлгерә алмыйм. Ә булай мин концертларым вакытында бар вакыт табып барабыз. Чөнки шәхесләребезне яшь буыннарга җиткерергә кирәк. Аларны төрле яктан күрсәтергә кирәк. Мин теге журналист буларак карамыйм, мин гади кеше, гади җырчы буларак карыйм. Журналист булса, ул гына башка төре була.
Вот. Абылай бик күңелле, алар үзләре дә бик куана. Бик күп кешеләр рәхмәтләрен укыйлар. YouTube каналында минем ВКонтакте группасында күп җирләрдә бар. Чынлап та бик кирәкле, бик урынлы проект. Безнең яшь буынга да, безгә дә хәтта урта буынга да, гомумән тамашачыларга сезнең урта буын мин ул, син бит яшь буын. Миндә дә яшьрәк бар бит инде хәзер бар. Гомумән бик кирәкле, бик урынлы проект. Мин инде бу сезнең яңа юнәлешегезгә тагы да телим уңышлар һәм инде дәвам итегез шулай матур итеп безнең тамашачыларга безнең геройларыбызны танытуыгызны бик кирәкле. Рәхмәт сезгә, Барабый, туган тел, туган көнең белән. Туган телдең гомере озын булган. Безне һәр вакытта куандырып, дәртләндереп яшәтте. Минем бүген туган көнем, минем балаларым бергә туган көн сюрприз иштәнеләр. Менә шундый подарок миндә. Рәхмәт. Рәхмәт. Шундый матур концерт. Озак еллар тагы шундый матур концертлар булып торсын. Безгә бик ошый. Туган тел телеканалының туган көн тамашасында әлеге мизгелләрдә сәхнәбездә тере легенда. Татарстан һәм Башкортстан Республикаларының халык артисты Айдар Галимов. Рәхмәт сиңа сәхнә, мине бүген шундый биеклеккә күтәрдең. Тормышымның төрле чагы булды. Синең белән бергә үткәрде. Туган тел, без сине яратабыз. Рәхмәт сиңа, газиз тамашачым. Юлдаш булдың моңлы юлында. Йөрәгемдә синең кайгы шатлык. Синең язмыш һәрбер җырымда. Айдар Гани улы, бүген безнең туган тел телеканалының 14 яшендә нинди теләкләр җиткерәсе килер икән? Нинди үгет нәсихәтләр, нинди киңәшләр бирер идегез сез бүген безнең телеканалыбызга? Туган көнне ниндидер үгет нәсихәтләр урынлы булмас. Киңәшләрне бирергә әле вакыт булыр. Бүген инде бәйрәм һәм бәйрәм бармында атмосферасы, Аллаһка шөкер, бәйрәм мөхите. Иң мөһиме тамашачылар матур дип килгәннәр, үз итеп якын итеп ул күп нәрсә турында сөйли. Бер яктан бит телевизор карап кына утыру җиңел. Телевизордан турып залга килү, ансы инде үзе бер матур күренеш, матур мөнәсәбәт туган телгә карата. Без инде менә бүген чыгыш ясаган коллегаларым белән бергә шуны әйтәсебез килә. Туган тел ул аерым бер урын алып тора безнең йөрәкләрдә, күңелләрдә дә һәм безнең тамашачыларыбыз белән булган ниндидер күперләрне ныгытып торучыларның берсе ул туган тел. Шуңа без рәхмәтлебез дә. Шул вакытта бергә атласак кына уңышларыбыз булыр, нәтиҗәләребез булыр дип әйтәбез. Андый сүзләрне бигрәк тә туган көнне әйтергә кирәк кебек миңа калса. Чөнки туган телнең бит яңа елы башлана бүген. Яңа инде юбилейга чыга торган елы башлана. Бергә үткәрергә булсын, киләчәкләрендә бергә булып, шундый бәйрәмнәрне дә үткәрергә насип булсын. Ана шуны мин телим бүген. Ундүрт ел дәврендә тәүлек әйләнәсенә иң матур җырларын сезгә түкми-чәчми бүләк иткән. Иң сыйфатлы тапшыруларны шулай ук сезнең күңелләрегезне күтәрер өчен сезгә тапшырган, бүләк иткән безнең туган тел телеканалы. Тагы да бер тапкыр бәйрәмең белән сине котлыйбыз. Киләсе елларда да гөлчәчәк ат, балкы, тамашачыларың артканнан арта барсын. Булган тамашачыларның каналыбызга карата мәхәббәте һәм ихтирам хисе үскәннән үсә барсын. Шушы мизгелләрдә дусларым, сезнең белән мин сер итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сау булашам. Бәйрәм кәефе тантана итсен һәр вакыт күңелләрегездә, дусларым. Бәхетле булыгыз, сау-сәламәт булыгыз. Изге, матур эшләр генә кылырга омтылып яшәгез.